Исәнмесез, Гөлназ апа? Хәерле көн, исәнмесез? Сез Салават күперендә эшлисезме? Әйе, әлбәттә, Салават күперендә. Бу журналга ничек язылып буласың? Язылуның берничә ысулы бар. Татарстанның һәм Россиянең почтаның һәр бүлегендә язылырга мөмкин. Татарстанда язылу индексы P2339, Россиядә язылу индексы 73953. Менә гади почта бүлекләрендә дисезме инде? Әйе, әлбәттә, һәрбер почта бүлегендә. Мәсәлән, минем электрон сайт аша язылырга мөмкинлек бармы? Әлбәттә бар. Татарстан дәүләт хезмәте электрон порталының Услуги Татарстан.ру подписка бүлегендә, шулай ук подписка Почта.ру электрон порталында. Димәк, мин шул сайтларга керәм дә, анда электрон рәвештә, электрон акча белән Салават күперенә языла аламмы? Әлбәттә языла аласыз. Бу бик тә уңайлы, чөнки сезгә почта бүлегенә барырга кирәк булмый. Гөлназ апа, ярты елга язылу бәясе ничә сум? Ярты елга язылу бәясе бары тик 279 сум гына. Һәм һәрбер айда журнал белән бергә яңа уенчык та килә. Һәрбер яңа санда яңа уенчыкмы? Әлбәттә, алар төрледән-төрле сюрприз уенчыклар дип тә аталырга мөмкин. Гөлназ апа, ничек итеп журналга арзанрак бәядән язылып була? Әлбәттә, журналга арзан бәягедә язылып була. Бу Казан шәһәрендә балалар бакчасына һәм мәктәпләргә карый. Әгәр дә сез 20дән күбрәк итеп языласыз икән, без ул вакытта үзебез журналны сез әйткән адреска китереп бирәбез. Аңлашылды. Киттем журналга язылырга, бик зур рәхмәт сезгә. Укыгыз безне.